Хәйрле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Альбина Вәлиева, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Җиңүчеләр белән очрашу. Безнең команда Олимпикс милли чемпионатында 12 медаль яулады. Хәерле сәгатьтә бүген 21 кеше хәрби җыеннарга китте. Белем тикшерү максаты белән Түбән Камалар зур этнографик диктант яздылар. Дуслыкта, бердәмлектә көч. Халык иҗаты йорты сәхнәсендә төрле милләт вәкилләре үз гореф-гадәтләрен күрсәтте. Гаризалар кабул ителә. Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханәсе сәнгатьле уку конкурсында катнашырга чакыра. Зур ярышта 12 бүләк Олимпикс милли чемпионаты финалында Түбән Кама районы бик яхшы нәтиҗә күрсәтте. Чара Мәскәүдә узды. Анда илнең барлык төбәкләреннән җыелма командалар катнашты. Безнекеләр 5 алтын медаль яуладылар. Бу хакта алдагы материалда. Җиңү мизгелен Артур Барабанов озакка истә калдырачак. Олимпикс һөнәри осталык милли чемпионаты финалында слесарь эше номинациясендә аңа тиңнәр булмый. Бу зур тырышлык нәтиҗәсе. Алтын медаль өчен 4 хезмәттәше белән ярышырга туры килгән. Алар барысы да махсус операциядә катнашучылар. Очрашу хәрбиләр өчен аеруча кадерле була. 4 месяца мы не виделись, встретились, обнялись. 4 ай күрешмәдек, бер-беребезнең хәлләрен белештек. Һәркем призлы урын яулады. Хис-кичерешләр барыннан да өстен. Очрашу шунысы кадерле. Хәрби хәрәкәтләр ветераны хис-кичерешләре белән Түбән Кама районы башлыгы белән дә уртаклашты. Олимпикс чемпионатында катнашучылар командасы шәһәр администрациясе бинасында җыелды. Түбән Камалар Мәскәүдән яхшы нәтиҗә белән кайттылар. 5 алтын, 2 көмеш һәм 5 бронза медаль. Радмир Виляев чемпионатта катнашучыларга һәм җиңүчеләргә нәтиҗәләре өчен рәхмәт белдерде. Аларны әзерләгән педагогларның да тырышлыгын билгеләп үтте. Мы крупный промышленный центр, мы должны быть везде в лидерах. Без ире сәнәгать үзәге һәм лидерлар рәтендә бөтен җирдә беренче булырга тиеш һәм сезнең кебек егетләр ярдәмендә республикада гына түгел, илдә дә беренче. Үсеп килүче буыннан үрнәк алырлык, алга таба да алга барачакбыз. Рәхмәт сезгә. Олимпикс ярышларына нәтиҗәләр ясау белән бер рәттән Түбән Кама командасы киләсе чемпионатка да әзерлек башлый. Махсус операциядә катнашучыларга зур өметләр. Аларны командага кабул итәргә әзерләр. Гөлия Нигъматуллина, Алмаз Кашаев, Булат Зиһаншин, НТР яңалыклары. Бүген Түбән Камадан 21 кеше хәрби җыеннарга китте. Барысы да мобилизация резервында булу турында контракт төзүчеләр. Ил сакчыларын туганнары, якыннары, дин әһелләре, шәһәр һәм район хәрби комиссары Газинур Сиддиков затты. Билгеле булганча, ир-егетләр Казан югарытан команда училищесы базасында хәрби әзерлек узачак. Түбән Камалар зур этнографик диктантка кушылдылар. Акция халыклар дуслыгы йортында узды. Татарлар, руслар, удмуртлар, чуашлар бер өстәл артына җыелып, бер-берсенең мәдәнияте, тарихы һәм гореф-гадәте турындагы сорауларга җавап бирделәр. Тест 30 сораудан тора, шуларның 20се гомуми, 10сы аерым төбәкләргә кагылышлы. Катнашучылар әйтүенчә, диктантны нинди билгегә язу мөһим түгел. Бөтен дөнья акция белемеңне сынап карау өчен менә дигән мөмкинлек. Тест нәтиҗәләре белән акциянең рәсми сайтында танышырга була. Силәр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең WhatsApp номеры 8 917 90 73 077.
Түбән Камада Холыклар дуслыгы фестивале узды. Әлеге бәйрәм төрле милли оешма вәкилләрен бер мәйданга җыйды. Шәһәр һәм районда 50дән артык милләт вәкиле дус тату яши. Һәр берсенең үз дине, йолалары, гореф-гадәтләре. Бер-береңне хөрмәт итеп, тыныч тормышта яшәү. Кичәгә килүчеләрдән шундый эчтәлектәге теләкләр күп яңгырады. Кунакларны икмәк һәм чәкчәк белән каршы алалар. Халык иҗаты йорты фойесі дуслык күпре мәйданчыгына үрелә. Монда үзенчәлекле кул эшләнмәләре ясарга, төрле халыкларның көнкүреш белән танышырга мөмкин. Курчаклар күргәзмәсе күпләрнең игътибарын җәлеп итә. Һәрберсе үзенә күрә бер милләт үрнәге булып тора. Башкортлар, татарлар, үзбәкләр халык иҗаты йорты сәхнәсендә төрле милләт вәкилләре үз гореф-гадәтләрен, йолаларын күрсәтәләр. Зур концерт халыклар бердәмлеге көне уңайыннан оештырыла. Шәһәр һәм районда 50дән артык милләт вәкиле яши, шуларның 16сының милли мәдәни оешмалары бар. Төрле халыклар бер зур гаилә кебек дус тату яши. Телләре, тормыш көнкүреше, йолалары төрле булса да, теләкләре бердәм булу. Гөлия Нигъматуллина, Алмаз Кашаев, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Бәйрәм уңайыннан телевидение манарасы илебез сәләме төсенә керде. Һәр берсенең үз мәгънәсе бар. Ак азатлык, зәңгәр ышаныч һәм рухият, кызыл көч-куәт дигән аңлата. 196 метр биеклегендәге корылмада сурәтләнгән үзенчәлекле бизәлешне һәркем күзәтә алды. Түбән Камның үзәк китапханәсе яттан сөйлә Тукай шигырьләрен шушы булыр иң зур бүләгең муниципаль сәнгатьле уку конкурсында катнашырга чакыра. Бәйге 4 этапта үткәрелә. Беренчесе горизалар кабул итү. Анкеталарны 1 декабрьгә кадәр җибәрергә була. Катнашучылар Тукай әсәрләрен татар һәм рус телләрендә сөйли ала. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы матур гадәт буенча бөек шагыйрьнең туган көнендә узачак. Киләсе елның 26 апрелендә Габдулла Тукайның туына 140 ел тула. Иртәгә 6 ноябрьдә Татарстан Конституциясе көне билгеләп үтелә. Республикада ул ял көне дип игълан ителгән. Мин исегезгә төшерәм, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз.